Гисам, был иртаны бедіңнен конкурса Гран-при яулаусы Лейсан Шығайыпова, әйелерті Лейсан. Хәм Республика халық жадыуыдағы генераль директоры, шулай проекттың етәксі Артур Айдарулы Әлібаков қаршылай, әйелерті хауымаға. Ихлас күнә бөт алған республикамна учалығыды Лейсан Шығайыпованы құтлай. Лейсан, өдінен тәфсираттарын ортақлаша, лендері хестеғылар кесірі. Зор рахмет, мен бұл еңіме ұшанмайым, әлі хаман ұшыны бүт алмайым. Кесәһен мына иғлан иткәндән һоң автомобилең арыганда күп фото төштең, интервью бердең. Өр яңа автомобилеңдә тоту нисә кирәк менә? Үз юк. Әле тотып карамагандыр бугай. Шуга ага булышты кес буена. Әйтәләр менә Артур Айдарулы тулырак мәгълүмат бирүтек, бөтә Рәсәй кимәлендә беренчегә узды. 27нче тапкыр оештырылган Халыкай беренчегә бөтә Рәсәй кимәлендә максаттарга ирештегезме? Максаттарга тулынса ирештек дип әйтергә була, чөнки ул менә Халыкай конкурсы ул миндәдер сара буларак ул үзе максат түгел. Үзе ул бүгенге көндә бит аны инструментка үгитеп, менә максаттарга ирешү инструменты итеп кабул итәргә була, чөнки безнең төп максаттарыбызның береһе ул әлбәттә безнең тел мәсьәләһе. Телдә безнең милләттәшләребез берләштереп, уларның араһынан иң яхшыларын хайлап алып, Өфөлә улар өстендә эшләп, төрле мастер-класслар аша, уларны буласак әсә итеп дә тәрбияләп, уларны менә регионнарына кире кайтарып берергә һәм регионнардан ниндидер бер бәләкәй генә гаиләләр булдыру, Халыкай гаиләләре һәм киләчәктә менә шул бәйләнешләр аша әлбәттә без эшләргә тиешбез. Менә шул безнең төп максатларның бере, әлбәттә без ирештек ул максатларга. Шулай менә Лейсан иштеү буенча һинемендә алып килеп калдыргандар да автомобильһез кайтма тибрәк киткәндәр шикелле. Шул турында һөйлә әле. Шулай минем атайым Азимут отеленә китереп иткерделәр финалга үткәсенә. Нәйтей. Мин һине китердем, адак үзеңнең машинаңнан кайтырың, мин һине килеп алмайм дине. Демәк, теге бул үзенә күрә бер стимул биреп торгандыр инде. Әлбәттә. Шулар хиләлләсәм, менә иң авыры неме булды? Анда дефилла күрә тегез, бинегез, йырланыһын профессионал бейс olarak ул дияттан авырмагандыр мөгаен. Бейергә миңа еңел, мин сын күңелдән бейнем. Иң кыйны миңа кыйынлыктар булманы иптеп. Мин шул визитканы һәйдәргә генә тулкынландым. Әйткәндәй, дөнья подиумы модельеры, кутурье Игорь Гуляев кисә үзе килде, үзенең продукцияларын килеп, товарларын кызлар дефиле күрәтләр. Ошондай дөнья кутурьеһы менән берлектә эшләү ничек кирәк булды? Үдәткес Мин нимәһе кызыклы, менә бәлки кутюрье буларактыр, бәлки профессионал буларактыр. Без менә кызларга Игорь Геннадий улы менән мастер-класслар үткәргәндә үк Лейсәнде ул үзе менә үзенең стористарында иң күп Лейсәнде алды. И шунда алып кайтканда уны олатканда гостиница ул әйтте инде Артур тей, вот анда бер ике кызыкай бар тей, нык көчле. Күзләреннән күренеп тора тей, күзләре янда харизма бар. Һәм менә Лейсәнгә күрәтеп әйтте инде, мөгаен да ошо гран-при алыр ул дип. И сынап та менә шулай килеп чыкты, кисә менә жюри агзалары белән әңгәмә вакытында ла балдар буенча Лейсән менә егет жюринан етәүһе Лейсән өчен булды. Һәм ул менә сын мәгънәһендә сахнага килеп чыкканда ук балкып торды һәм шул быюдәлә сольный вариант ул битендә күрәтте. Шуңа күрә Игорь Гуляевка рәхмәт, ошондый зур мәртәбә безнең конкурска мәртәбә өстәп тора битендә һәм әлбәттә менә безнең Халыкай тарихында ул беренче күренеш дөньяви кимәлдәге булган шәхес безгә килеп менә үзенең мастер-классларына түгел, үзенең коллекциясына килгән, менә һәр кисә албарыс olarak әйттегез бит инде, оның коллекцияның дөйем бюджеты безнең Халыкай конкурсының бюджетына өстәп күргән булды дип. Шуңа күрә ул ягала бар һәм әлбәттә жюри агзаһы буларак та менә матурлыктың сын профессионалы буларак та безгә бик зур мәртәбә өстән инде. Лейсан, әйткәндә менә кастингтарда күрәбез әле, ул даими рәвештә күрһәтә бардык һәр йома көндә. Гомум әйткәндә кастинг турында кайдан ишеттең һәм кем һине ошо тәргез көс булып торды Лейсан, һин барырга тиешең кастингка катнашырга тиешең дип. Халыкайда катнашырга минем бәләкәй сакны хыялым ине. Шуннан Фәнис Каримов минем агайым хамак булып килеп сыга инде. Ул миңа
бер 4 көн калганда, әйдә бар дип әйткәйне. Әзерләнеп бардым. Гран-при алып кайттым беренче турда. Еңдем. Шулай мына дәрестер алдыгыз бетінде төрле дефиле һәм башка конкурслар алдыгыз. Үзеңсез нимәләр астың мына шу Халукайга килеп? Бею һиңа еңел бирелде. Тагыланда сәхнә теле, актерлык осталыклар буенча Хөрмәтле Газали улы Үтәшевтәр дәрес бирде бит менә шулар турында һөйләле. Хөрмәтле Үтәшевтән дәресләре миңа охшаны. Ул ысындап та миңа актерлык мастерствоны өйрәтте. Шугалыр мин визитканы һәйбәт өйдәгәнмен дип уйлыйм. Жюри нимәтенең ул 20 гадәттә бер 12 генә финалсы сыгала. Улар арасыннан жюрига һайлауы еңелрәк була торган. Быел 20 финалсы. Ул мына әлбәттә кыен булды. Без алдан ук беләйник, чөнки беләгезме мына теге безнең был конкурста 12 регион катнаша, 11 регион. Силәбе өлкәһеннән 2 кыз булды. Һәм нисектер теге несправедливо булырына, әгәр дә 11 генә региондан кыз алып, Башкортстанга бер генә урын бирәк. 12. Безнең гадәттәгесә 12 кыз була торган инде. Шуңа күрә без Башкортстанга 2 урын бирергә булдык. 2 квота дип әйтәбез инде. Шуңа күрә алдан ук билгеләйне, әмма ләкин әйтергәрәк, мына шу һайлап алу этаптарында без әлбәттә Рәсәйнең регионнарына шул Башкортстанга иң яхшыларын һайлап алдык. Шуңа күрә алдан кызларга тәрбия биреп килдек. Кызлар һезнең тышкы кыяфәтегезгә берәһлә карамайсак, чөнки һез барыгыз да матурдар. Теге мына рус әйтмешә на подбор диләр бит. Шуңа күрә алар эстәлек дөньяһын, башкорт рухын һәм хөкемлелек, ягымлылык һәм башкортса ябайлылык, мына шул һәваттарыгызда һезнең баһалайсаклар. Шуңа күрә мына ысын мәгънәсендә мин мына куанып әйтәм, мына ысын шул һәваттарга тап килгән Ләйсәнде һайлап алдылар. Һәм ул безнең Халукайын гомумән кызыкмас дигән өметтәбез. Ләйсән 20 финал сарында инде конкурентлык тойгылары әзерләнгән вакыттарда, дәресләр вакытында бер-берегезне белмәйм дә күлдәген яшерү, туфлиләрне алып ташлау күбрәк әйберләр булдымы? Нисегәрәк яшәнәгез, нисегә әзерләндегез? Юк, без бөтәдерләр дуст булып яшәнек. Бер-беребезне яратып, поддерживать итеп. Яшәү авыр булалар инде бер теге почти 15-16 көн буена бит инде аларны без бикле рәвештә тоттык, чөнки пандемия сәбәпле күп кенә алдан планлаштырылган сарларда без үтә алмадык, чөнки хәүефсезлек ягынан да. Шуңа күрә әлбәттә бер урында көне-төне шу мастер-класслар менән шөгыльләнеп бәеп, аларга әлбәттә кыен булгандыр. Менә күп кеше әйтте бит инде, регионнардан килгән кызлардан кайһы берәүләрнең телдәре азрак аккай, үзләренең матурлыгы булуы менән телдәре аккай, әлбәттә башка телне саф һөйләшә алмайлар. Шулай да кисә икенче урында 2 регион алды. Бере Пермь крае, бере Силәбе булды шикелле. Оренбур. Оренбур, нисегәрәк килеп сыкты ул? Ул килеп сыкманы, ана әйтеп булмай. Менә без бит алдан ук безнең максаттарыбыз инде тулыгынча азатлы рәвештә һөйләшкән һылыуларны ситкә какмаска дигән. Чөнки безнең менә шул тел ягынан максатыбызга без уларны әзер тел яктан әзер булмаган кызларны алып килеп, бында менә шу 2 авнасында уларның тел үстендә дә эшләп, гомумән тарихи мәдәни яктан да тәрбия бирү дигән безнең максатыбыз бар инде. Кисә игътибар итһәгез, парамда Бардыдан килгән, Пермь өлкәһеннән килгән Халукайбыз безнең үзенең диалектында һөйләнә. Без аны алмаштырманык, чөнки уларның ысын барлыгында, шул ук мәсәлән, Шәйхзада Бабиштың язган шигырьләрен укып караганда, ул дүртөйлүнең шу якта булган диалекты менән. Шуңа күрә мына уларның әзерлек Оренбур өлкәһенә килгәндә, әлбәттә аның әзерлеге бик югары иде. Тел ягынан да, гомумән төрле яктан да. Шуңа күрә әйтеп булмай, ниндәйдер регионда яхшы беләр, ниндәйдер регионда насар беләр. Дөйем әйткәндә, Халукай конкурсы бөтәрәсә кимәлендә быел ысынлап та лайыклы үтте, һәм аның җиңүчесе был иртәлә бездә менән каршы алды. Учалыгыда Ләйсән Шыгаипова, Ләйсән яна бер ихласыннан котлайбыз. Хәзер өр-яңа автомобилен ултыраңда, топ-тора учалы ягына инде. Шулай был иртәне безнең Республика халык ижады үзәге генераль директоры Артур Айдарул Әлебеков каршы алды. Уңышлы көнегезгә рәхмәт килгәнегезгә. Программада үз эшен артаман дәвам итә. Беренче минуттан безнең коллегалар һездә сәламлар.